بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي رب زدني علما فقها ويقينا أما بعد Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйтә: "Хайрукум ман тааллама ал-Куръана ва алламакум" дип әйтә. Сезнең иң хәерлеләре сезнең кем Коръәнне өйрәнә һәм өйрәтә дип әйтә. Раббыбыз Аллаһ үзенең китабында әйтә, Фуркан сүрәсендә развлечение 30 аятта әйтә: وقال الرسول يا رب إن قومي اتخذوا هذا القرآن مهجورا. Посланник сказал: Господи, мой народ запросил этот Коран. Пәйгамбәребез әйтте: Раббым, минем халкым бу Коръәнне ташлады. Коръән инде ул Аллаһның сүзләре. Это книга инде, книга единобожия, книга таухида. Худаль лил муттакин приходит, книга путь для богобоязненных, книга призыва, китаб дауа, чтобы мы призвали, чакырдык туганнарны, дусларны к прямому пути, словам Аллаха, который выводит из мрака к свету. И ученые говорят инде, әйтәләр, то, что Коръәннең өч хакы бар. Өч хакы. Өч хакы. Беренчесе ул тәдәббур. Тәдәббур это размышление, фикерләү, размышление над аятами Корана. Фикерләү, уйланырга. Безгә акыл бирелде, акыл. И без должны бу акыл бирелде безгә уйланыр өчен. Уйланыр өчен. Раббыбыз Аллаһ үзенең китабында әйтә, Мухаммад сүрәсендә 24 аятында: Әфәлә ятадаббарунал Куръан Әфәлә ятадаббарунал Куръана ам аля кулубин акфалуха. Неужели они не размышляют над Кораном, или же на их сердцах замки? То есть ам аля кулубин акфалуха. Ама әллә дә мәгәр аларның күңелләрендә, йөрәкләрендә йозаклармы дип әйтә. То, что йозаклар именно аңлый алмыйлар. Шушы йозаклар ябык, и шуңа күрә алар аңлый алмыйлар дип әйтә. Тәдәббур, шуңа күрә алар тәдәббур, әфәлә ятәдәббурна, тәдәббур кирәк. Иң беренче шарт шушы. Икенче шарт, кайчан инде бу Аллаһның гыйлеме ул, Аллаһның нуры, Аллаһу нуру самавати вәл ард дип килә. Точно. Аллаһ ул нур, Аллаһның гыйлеме ул нур. И Аллаһның сүзләре ул нур. Менә без караңгы төнлә караңгы бүлмәгә кергәч, утны яндырабыз, и бөтен әйбер күренә, әлхәмдүлилләһ. Әлхәмдүлилләһ аля милләти ислам, аля милләти. Менә шулай без шөкер итәргә тиеш менә ут оның барлыгына да. Без күрәбез бөтен әйберне, без озынлыкта булган, караңгыда булган әйберне, күрмәгән әйберләрне күрә башлыйбыз. Шуның кебек кеше гыйлемне дә өйрәнгән саен аның күзләре ачыла. Аллаһның рәхмәте белән, рәхмәте белән. И Аллаһның гыйлемнең аның хакы бар. Менә, например, акчаның да үзенең хакы ул зәкятын бирү хакы. Ә гыйлемнең хакы ул амәл. Амәл. То, что человек, он остается в невежестве, невежестве, пока он остается, то есть оставляет дела, он остается в невежестве. Хоть у него есть знания, но пока он не делает в соответствии с ним дела, он остается в невежестве. Потому что этот айль не принес, то есть его есть право, то, что Он должен делать дела в соответствии с своим знанием. Поэтому аның хакы шул. И Бакара сүрәсендә, сура Аль-Корова, 121 аяте, Аллах Субхану Тааля говорит: الذين آتيناهم الكتاب يتلونه حق تلاوته أولئك يؤمنون به ومن يكفر به فأولئك هم الخاسرون. Те, кому мы даровали Писание, читают его надлежащим образом. Они действительно веруют в него. А те, кто не верует, не уверует в него, непременно окажутся в убытке. الذين آتيناهم الكتاب. Те, которым даровали, те, кому мы даровали Писание. يتلونه, читает его надлежащим образом. Монда يتلونه икенче мәгънә бар, تلا, то есть идти, следовать за ним. Это اتباع, то, что делать за ним, по нему дела. Мы следим то, что без укыдык, например, Нур сүрәсендә, Нур сүрәсендә Аллаһ Субхану Тааля әйтә: "قل للمؤمنين يغضوا من أبصارهم يغضوا من أبصارهم ويحفظوا فروجهم ذلك أزكى لهم إن الله خبير بما يصنعون". Скажи верующим мужчинам, чтобы они опускали взоры, يغضوا من أبصارهم ويحفظوا فروجهم, чтобы они сохраняли свои половые органы, ذلك أزكى لهم, это чище для них, إن الله خبير بما يصنعون. И поистине Аллах сведущ над тем, что они совершают, над чем они совершают. И кеше инде укыгач, вот читая этот аят, должен задуматься, фикерләргә и следовать за ним. Харамны күргәч, ул күзләрен төшерә. Хатын-кызны күргәч, күзләрен төшерә. Также верующим женщинам то же самое. После этого аята приходит, то есть وقل للمؤمنات يغضن من أبصارهن. То есть женщина тогда тоже увидит, верующая женщина тоже видит харамные вещи, он тоже отпускает взор. И как Ибн Каим говорит, то что, رحمه الله تعالى, то что когда человек отпускает взор, отпускается его желание и страсть. Желание и страсть. إرادة وشهوة. То есть отпускается, когда он отпускает взор. Именно гыйлемнең инде гамәл бу инде Коръәннең икенче хакы ул гамәл. Гамәл. Өченчесе инде таблиг. Ул таблиг мы должны донести до людей. Таблиг. Пәйгамбәребезгә саллаллаһу алейхи вәсәлләмгә әйтә Аллаһ субханаһу ва тааля: "إن عليك إلا البلاغ" дип әйтә. إن عليك إلا البلاغ. То, что поистине на тебе лежит только доведение, донести. Әлхәмдүлилләһ, ул донес. Шуңа күрә теге безнең исламыбыз, безнең динебез тулы, әлхәмдүлилләһ. И пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи вәсәлләмә әйтә: "بلغوا عني ولو آية" дип әйтә. بلغوا عني ولو آية. Доведите, доведите до меня, от меня ولو آية, то есть хотя бы آية, хотя бы одно знамение. Тут имеется в виду знамение, имеется в виду, подразумевается аят из Корана, из слов Аллаха или хадис. Потому что Аллах سبحانه وتعالى говорит в суре Ан-Ниса в 113 аяте: وأنزل الله عليك الكتاب والحكمة وعلمك ما لم تكن تعلم. وأنزل الله عليك الكتاب. То есть ниспослал тебе Аллах, то есть Пәйгамбәребезгә әйтә: وأنزل الله عليك الكتاب Коран, والحكمة это хадисы. وعلمك ما لم تكن تعلم. И научил тебя, который тому, чего ты не знал, дип әйтәйен. Бу получается Коръәннең хаклары и Без инде бу бу әйберләрне бик нык өстен итеп күрергә тиеш бу әйберләрне. Бу шартлары Коръәннең, Аллаһның сүзләренең, китабының без аны үтәсәк, иншаллаһ Тәгалә, бәхеттә, сәгадәттә булабыз. Иншаллаһ Тәгалә. Субханакаллаһу ва бихамдик, әшһәду ан ла илаһа илля ант, әстәгъфирука ва атубу иләйк. Ва саллаллаһу аля набийина Мухаммад ва аля алихи ва асхабихи аҗмаин.